Хәерле көн, дуслар. Бүген без Ришат Төхвәтуллинның «Мәхәббәтем» дип исемләнгән җырын карап үтербез. Яздырылган җырны сылтанма буенча күчеп карый аласыз. Аккордлар, сүзләр тасвирлауда булыр. Иң элек күз салып китик аккордларга. Беренче аккорд Е-М. С, Д, H7. Кулны карадык, хәзер күчик уң кулга. Арпеджионың уйналышы. Бас 3 2 3 1 3 2 3 бас 3 2 3 1 3 2 3. Шушының белән безнең видео дәресебез тәмам. Әгәр дә ул сезгә ошаса, файдалы булса, бармакны өскә күтәрергә онытмагыз. Каналга язылыгыз, кыңгырауга басыгыз. Кабат очрашканга тиклем. Уңышлар.